Allahu Akbar. Иртәнге 8-нче ярты Казанның Иске Татар бистәсенә моңлы азан тавышы тарала. Ул изге Рамазан аеның тәмамлануын белдереп, мөселманнарны гает намазына чакыра. Көн җылы һәм кояшлы, вакыты да уңайлы, шуңа күрә килүчеләр аеруча күп. Монда Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та бар иде. Ул намазга Улы Искәндәр белән килгән. Рәис хакимияте җитәкчесе Әзгат Сафаров, мэр Илсур Миршин да бирде. Вәгазьне Камил хәзрәт Сәмигуллин алып барды. Иң элек ул гыйбадәт кылучыларга Рөстәм Миңнеханов белән Владимир Путинның котлауларын укый. Конечно, ценен вклад мусульманских организаций в поддержание межнационального и межрелигиозного диалога, патриотическое воспитание подрастающего поколения. Үз чыгышында Камил хәзрәт мөселманнарга ураза тотканнары өчен рәхмәтен белдерә һәм аларга гыйбатның хәрам булуы хакында сөйли. Гыйбат кешеләр арасын боза. Аларны бер-берсенә каршы котырта, дошманлаштыра. Ул мөселман өммәтен шәрәтә һәм тарката. Кешеләр арасындагы бөтен низаклар сүз, тел, гайбәт аркасында килеп чыга. Бу шир бүген тагын да зур көч белән тарала башлады. Бәйрәм намазына бүген республиканың 1000 ярымнан артык мәчетенә җыелдылар. Башкаланың Рауза дип аталган иман йортында намаз башкаларыннан аерылып тора кебек. Бүген монда беренче тапкыр ураза гаете узды. Ураза гаетен юкка гына берләштерә һәм якынайта торган көн димиләрдер. Чөнки бәйрәм намазын тыңларга гына да монда хәтта олысы да, кечесе дә җыелган. Мәчет аларның барысын хәтта сыйдырмый да, һәм алар дугаларга урамнан ук кушыла. Абыйлы энеле Гайзатуллиннар өчен бу аеруча истәлекле көн. Мәчетнең ачылганыннан бирле алар әниләрнең исемен йөрткән иман йортында гает намазы яңгыравын көтеп алган. 29 көнендә дә һәр көн саен халык тулып торды. Намазлар укылып торды, азаннар әйтелеп торды. Рамазан аенда монда мохтаҗларга ярдәм иткәннәр, таравихлар уздырганнар. Менә монда балалар белән тулы иде. Алар уйнап, монда тавышланып, шауып, шуның хәтлек күңелле үтте безнең мәчеттә бу Рамазан ае. Бу айда кылган гамәлләребез, бу айда тоткан уразаларыбыз ул безне яңадан 11 ай дәвамында матур итеп саклап, яклап кидереп өметләнәбез. Рамазан ай ул минем өчен тынычлык, изге ай, сабырлык. Бөтенебезне берләштерә, яраштыра. Гөнаһларны гафу иттерә. Тоткан уразалары кабул итсен Алла Тәгалә. Гает көнне туганнар белән очрашу, бәйрәмне гаилә белән уздыру да күркәм гадәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җәмәгать без кайттык. Ураза гаете мөбарәк булсын. Җәмәгатьләребез мөбарәк булсын. Ураза гаете мөбарәк булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Илсия Гәрәева елдагыча мәчеттән ирен һәм улларын мул табын әзерләп каршы ала. Өстәл түрендә гает кыймагы. Аны Илсия ханым ике кызы белән бергә пешергән. Уразаны да гаилә белән тотканнар. Бәйрәм уңаеннан кунакка туган апаларын чакырганнар. Бала бит инде ул әти-әнисеннән күреп үсә. Әти нәрсә эшли, ул шуны эшли. Без Рамазан ай уразасының бер генә секундында әрәм үтмәскә тырышабыз. Чөнки беләбез, хәдисләрдә килә, һәрбер изге гамәл 700 тапкырлана. Гәрәевләр мохтаҗлар өлешчә мобилизация буенча алынган ир-егетләрнең туганнары өчен ифтарлар да уздыра. Шул хәтле да менә Аллаһ Тәгалә рәхмәтләр, каян менә шул хәтле көч бирә. Чөнки Аллаһ Тәгалә нияткә карап бирә. Ниятебез безнең чын ихластан, чын йөрәктән икән. Аллаһ Тәгалә көч тә бирә, юлларын да ача, яхшы кешеләрен дә җибәрә. Мин шуның белән бик бәхетле. Хәзер Шәввәл айы башлана. Гәрәевләр ураза тотуны дәвам итмәкчеләр. Чөнки бу чорда 6 көн ураза тотучыга ел буе ураза тоткан кебек савабы булыр диелгән. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы.